достарым, бүгінгі тапшырубыз сіздің сұрауларыңыз бойынша. Жерші Даниф Шарафетдинов не халларда екен, ауруынан соң тіріле алдым екен, қазір жырлым екен, қойда яши екен, нинди ақшаға яши екен, міне шушы меңлеген сұрауларыңызға бүгін жауап берешекпіз. Сіздің білен ұшырашу үшін Даниф Шарафетдинов бүгін Шалыдан Қазанға келді. Даниф, неше халларыңыз? Аллаға шүкір. Сіз бетінде Шалыда яшисіз? Е. Қазанға қонаққа ғана келдіңіз. Бұл фатир сізнікі ме? Жоқ. Кімнікі бұл? Бұл фатир менің екі туған апамның, кіші ұлының, Елбұрысының, һәм Алияның, аның тұрмыш іптәші Алияның фатирында біз. Мен міне шындай матур фатир ясағансыз деп мақтап қана жібермекші едім сіздің, Даниф. Даниф, барыбызда хәтерлей тұрғандар, сенің Хани апа Фәрхи белән бергәләшеп дуэт жырлап берген шакларың. Ул шакларны сагынып искә аласыңмы? Нилектән жырламый башладыгыз икән? Дуэтларны ма? Дуэтларны. Нишләп китәргә булдың Хани ападан? Китәргә булдың төп ние сәбәбе китүнең мин арган идем. Мин инде Гастрольләр күп. Гастрольләр күплектән дә, аннан соң шул сәламәтлек ягыннан инде мин җитә алмый башладым. Син ул вакытта авыр идеңме инде? Минем ул вакытта сизелә башлаган, минем умыртка сөягенемдә авыртулык бар иде инде минем анда. Ул вакытта ук. Мин 2000 елда бит аварияга эләккән идем. Алар белән эшләгәндә ук. Шуннан соң мин 3 ай ятып чыктым да, мин больницадан соң инде тагын эшли башладык без анда. Менә шуннан соң 1 елдан соң мин сиздем, темпка җитә алмыйм инде. Без белмәгән Хани апа ниндирәк иде ул? Сез белмәгән Хани апа ул мин инде әйтеп тә киткән булгандыр инде аның, менә була бит, хатын кызга бит инде ул менә Ләйлә беләсеңдер, җиңел түгел. 15-20 кешелек коллективны әйдәкләп бару. Әле без башлаганда инде 96-да бит инде башладык без Яршаллы бәйрәм ансамбле дип. Безнең анда аппаратура да юк иде, машина да юк иде, костюмнар да бернәрсә дә юк иде. Алия бар иде, Алсу кичкенә иде. Шул чагында ире дә янында. Гаиләсен дә карады. Берсе дә нитеп үтүкләнмәгән кием киеп тә бирмәделәр, бар һәр вакытта. Гаиләсен карады, аннан соң бит коллективны, ул бит инде безнең сәнгать җитәкчесе иде. Bütün нәрсәне, костюмнар уйларга да, менә каян көч алгандыр, мин аны хәзер менә уйлап утырам кайчагында. Инде гадилеге дә кычкырып, көлеп җибәрә торган ел кайф булмаганда, менә шул кайфларны күтәреп. Сәхнәдә инде аның белән җиңеллек. Даниф, әйләнеп кайтабыз синең үз тормышыңа. Белүемчә, син бит бик зур аварияга эләктең. Бу авария турында кыска гына сөйләп ал әле. Һәм әлбәттә авыруларың турында да. Үземә бик алай зыян килде дип әйтәсем килми. Минем анда черепно-мозговой травма иде башта. Мин инде бик катында тикшерелдем. Инде бу калган менә хәзерге халәткә инде минем ул электән шул елны яңа ел алдындан миңа диагноз куйдылар. Хронический радикулит дип. 19 яшь.
бабайлар шире деп күлділер енді анда. Мына шуннан соң хәзерге врачлар әйтәләр, мына шуннан ныгытып дәваланып бетмәгән синең дип таралган инде. Бүтін қалған сіңірлерге, сүйеклерге. Өзім сезмәдім, анан сезгәннән соң да енді мен жүрдім 3 жылға якын больницаларда, поликлиникаларда. Миңа хондроз деділер де, мазь тоттырып шығардылар, хондроз деділер де, мазь тоттырып шығардылар. Диагноз қоя алмадылар 3 жылға якын. Хәзер нәрсә булып чыкты инде бу? Хәзер диагноз қойдылар, болезнь Бехтерева деген шир. Яман шир болып шықты инде ул. Аны бедер булмай. Суставлар һәм дә инде сөякләр. Иммунитет өзін-өзі белән көрәшә башлый. Суставларга ниләргә бәрә инде. Кай җирең теге әзрәк слабыйрак китереп чыгарга мөмкин. Менә минем башта сол ягымны китереп чыгарды аякны. Аякка баса алмый башлады, мин аяк белән йөрдем 1 елга якын. Аннан соң инде былтырдан башлап менә минем күзләргә бәрде. 2 күзгә дә операция салган. Анда минем сыйык шавырына хәзер силикон тора. 1 ел буе кешесез әле урамга да чыга алмадым. Хәзер инде Аллага шөкер, әкренләп үзем саф һава суларга урамга чыгып йөри башладым. Бу күзләр белән гафуит елап буламы? Була. Елыйсың килсә була. Елыйсы килгәндә гомумән һәрбер нинди күзең бар, шуның белән еларга кирәк. Күңел белән генә дә еларга була. Соңгы тапкыр кайчан елаган идең? Бүген иртән Нигә? күздән яшь чыкты. Нишләп елыйсың килде? Күңелең тулдымы? Күңел Нәрсәдер тулды. исеңә төштеме? Күңелдән күңел һәр вакытта тула минем. Мин радиодан берәр моңлы җыр ишетсәм дә, хәтта күңелгә ятышлы, шын күңелдән сөйләнгән мәзәк булса да минем күңелем тула, күземә яшь Киләсе килә. киләсенең елыйсы киләме? Минем менә сөенечтән дә елыйм. Һәм моның инде мин ир кешегә бер нәрсәсендә яшәргә кирәк түгел, эшкә җыярга кирәк түгел, бүтән булган авырлыкны чыгарып җибәрә торган. Иң яхшы әйбер ул. Ирләр өчен. Шулай да менә үзең дә әйтәсең, 44 яшьтә барыбер Ходай Тәгалә шундый сынау биргән. Бу сынауларны ничегрәк кабул иттең? Махсус уйланып утырганым юк. Уйлап кына куям, һәм дә инде ул минем якыннарым өчен дә үрнәк булыр әзрәк кенә дип тә, дуслар өчен дә бирелгән икән бу сынау. Аны барыбер дә башны аска имичә, башны югарыра күтәреп узарга кирәк бу сынауны. Аны Ходай Тәгалә үзенең яратканнарына гына бирә ул сынауны. Кемдедер рәнҗеттем микән, каядыр ялгышлык җибәрдем микән дип уйлаган чакларыгыз булдымы? Уйлаганым булды, бәлкем берәрсен рәнҗеткәнмендер дип. Кемдер миңа ачуы килеп рәнҗергә мөмкин, әгәр дә мин дөресен әйтсәм. Андый чаклар булган, андый чаклар күп булды. Гадәттә ират акчасы күп булган чагында, менә хатын-кыз иренә авырлык килгәндә сынала диләр. Менә син шулай авырып постельгә калганнан соң хатының үзен ничегрәк тотты? Аларга инде мен сиздем, бу хатынга гына түгел, гаиләгә туганнарга да авыр булды. Без ул вакытларда инде менә мин эшли алмый башлагач, авырый бит инде тору мәсьәләсе, урын, фатир ягыннан да балаларның кичкенә чагы. Әлбәттә, матди яктан авыр була. Матди яктан авырлыгы булды. Ну, күреп торды, минем һаманда нәрсәдер эшләргә тырышканны. Эшләргә маташканны, каядыр барып анда кем беләндер җырлап кайта торган идем, анда эпилек сөтлек булса да акча эшләп. Аның да зарплатасы ул чагында бию түгәрәгенә дә генә эшлидер югый. Ул күреп торды минем тырышлыкны. Һәм дә инде үзе дә шуңа күрә шын хатын кебек кичерде ул чагында. Үзен дә ул якка рәхмәт әйтәсем килә. Дәриф аварияга эләккәч, ничек кабул иттегез? Безнең гаиләбезгә нык авыр булды. Ну, без аны булдырдык. Чөнки җиңдек әйе без. Чөнки рәхмәт туганнарыбызга, алар безгә күп поддержка бирә. Алар булмаса, мин бер үзем тарта алмасам дип уйлыйм мин. Рәхмәт малайыма, рәхмәт кызыма. Алар безгә шул хәтле миңа әти дип торалар. Без барыбер чыгачакбыз бу җирдән дип хис итәм үземне. Бүгенге көндә эшлисеңме? Дәваланасыңмы? Ничегрәк яшисең бүгенге көндә?
Дәваланам да, эшлим дә, Аллага шөкер. Хәзер инде электән өйрәнеп калган менә шул музыка аппаратуралар белән җырлаган булмаган чагында инде аппаратураларда оператор булып та эшләп утырам. Һәм дә инде күпчелек музыка белән бәйле аранжировкалар эшләү. Балалар бакчасына, Демәк, син бүгенге көндә әле аранжировкаларда эшлисең. артистларга өйрәндем, үз вакытында менә кирәк булган икән. Шуңа күрә өйрәнеп калдым. Хәзер инде шуның рәхәтен күрәм. Әле концертларга иртәрәк дип әйтәсем килә. Бәлки менә шушы айларда башларбыз да концертларны. Ишеткәнем бар, ул Бехтерова авыруы нәкъ менә тәннәргә, тәнне тотып торуга бик авыр тәэсир итә дип. Син халыкка күренүдән ояласыңмы? Кыйын сындыра. Чөнки беренче тапкыр шундый халәттә мин каядыр хәтерләмим, Казанда микән, Уфада микән сәхнәгә чыктым. Халык ах итте. Мин шуннан соң Сизелә бит инде ул. үземә нык авыр булды шундай. Үземне шундай гаепле итеп хис иттем мин халык алдында, чөнки халыкка шок ясадым. Шуннан соң инде сәхнәгә чыгасым килми башлады минем. Дәниф күбесе ул уйлана, чөнки аңа үзенә дә мин аңлыйм бит инде, аңа авыр, авырта, сызлана, тәне сызлый. Ну, ул бер кешегә дә күрсәтмәй. Ул ничектер күрсәтмәскә тырыша. Аңлый ул, безгә авыр дип, буларга авыр булмасын дип. Мин эштән кайтканда мине каршы ала ул. Җылмаеп кына, моторым бетәчәк. Борчылма ул хәтле. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән чыгачакбыз ди. Дәниф, бүгенге көндә яшәү авыр түгелме? Әйтик, шул ук матди як ничегрәк? Ничегрәк яшисез? Аллага шөкер. Матди яктан эшләп табып торабыз. Пенсиясы килеп тора. Кем әйтмешли? Сер булмаса, ул пенсия күпме? 8,000. 8. 8. 8. 8. Искиткәч моңа Булганына шөкер итәргә кирәк. Менә минем иртәнге 5 сәгать 5тә торам, име? көн сайын. Көн сайын. Була 4тә торам, иртәнге 5тә торам. Яла иртә торасың, Дәниф. Өйрәнелгән. Шулай өйрәнелгән иртән сәгать 5тә. Иртән торганга бәрәкәт бирермен дигәндәй Ходай Тәгалә. Фәрештәләрнең бәхет өләшкән чагы ул. Шул вакытта торам да мин, иң беренче итеп инде шул битләрне, кулларын, тешләрне чистартканнан соң компьютер кушылган була минем, әзрәк зарядкасын ясап алам да. Компьютердан почтаны, иң беренче почтаны ачып, почтаны укуу дигән нәрсә, һәм инде кичтән язган аранжировканы тыңлап чыгу. Шуннан китә. Һәм шуннан соң эш тотына, анда инде телефоннан шалтырату, план корулар, һәм дә инде кайсы бер вакытта шалтыраталар, ярдәм сорап, менә бу әйберне ничек эшләргә микән дип, менә минем көн шуннан башлана. Һәрбер көнгә ул шатланып яши ул. Иртән кояш торуына шатланып уяна ул. Әгәр дә сезне менә бүген чакырырга теләсәләр, әйтик, юбилейга, туйга чакырып җырлатырга теләсәләр, киләсезме, җырлыйсызмы? Бик сирәк кенә риза булам. Чөнки концертка инде ничә тапкыр чакырдылар, ризалык бирдем, бара алмадым. Нинди бәягә син юбилейга барып җырларга әзер? Әйтик, безне караучылар сине чакырырга теләсәләр. Әйтә алмыйм. Шалтыратсыннар, язсыннар интернеттан, бәясен 10 килешен. меңгә барып җырлыйсың. Белмим, 1000 бисәләрдә кирип үтеп барган чакларым булса кирип чыгып җырлап чыгарга мәгълүм бер итеп. 10 бисәләр барасың, ничә бармаска. Кайбер җырчылар бит миңа, мәсәлән, минимум шуны хәтле түләсәгез генә киләм дип әйтәләр. Сездә андый бер юкмы? Шын дөресен әйтәм, менә ул битендә әйтәләр, камера алдында, "Эй, кыланып утыра инде бу" дип уйлаган кешеләр дә бар бит инде. Юк, бер кайчан да кыланып та утырганым юк. Концертлар оештырган чагында
нешедір жолы хәтерләмим хәзер коллективның менә шул әле теге умыртка сөяге ул чагында хәзерәк хәрәкәтләнә башлаган чакларым гына кесәмдә пенсиядан калган акчам каядыр шабашка дип атала бит инде ул кем беләндер концерт куеп жүргән чакларда акча җыядыр инде мин 4 машина 12 кеше без менә шул арчакларына балтачакларына гастроль белән чыгып киттек артистлар шунда миңа сойлар ничек йөртәсең кешеләрне нәрсәгә кирәк сиңа алар калагыз 4-5 кеше генә мин аларга әйттем мин әйтәм ничә ел сәхнәгә чыкмадым миңа 1 ел күренергә кирәк аннан соң барып аларның калганы кала калмаган дип менә шунда мин кайтадырм кесәмдә 300 тәңкә калса машинаны заправить иткәннән соң шын күңелемнән өйгә кайтып тынычлап йоклый торган идем потому что андый нидә ул шулпада кайнаган кеше булгач мин аның рәтендә нин дә беләм менә шушындый нәрсә бер кайчан да йөрмәдем ничә кеше булса концертка киләсең менә кемдер бит инде 80 кеше булмаган икән концерт куймаган кайтып киткән андыйлар да бик күп 20 кеше 18 кешегә концерт куеп жүрдем мин хәзер дә була икән 18 кеше әгәр дә бара җыраграк булган икән килгәнмен икән килгәнмен ул бит 20 кешедән кергән акчаны миңа бит көн саен берәү дә китереп бирми демәк син алайсың акчаның кадерен беләсең бозылып бетмәгәнсең Аллаһка шөкер Дәниф менә син әйттең теге авырулар моңа зыян китерә иң мөһиме синең тавышың исән сау калдымы җырлый аласыңмы Тавышны бик озак урынына бастырдым. 1 елга якын. Инде хәзер аннан соң көчле препаратлар. Миңа көн саен эчәргә кирәк. Ул барыбер дә тавышка йогынтысы бар. Машиналарымны сатып бит аппаратураларын инде сатып бетереп, миңа бит кыйммәтле укулар ясыйлар. Шулар булмаса яшәү миңа авыр. Дәниф, гафу ит, әгәр синнән менә һич югы бер генә куплет булса да җырлап күрсәтә аласыңмы? Юк. Җырлап күрсәтә алмыйм. Җырлап булмый. Җырлап була, ул хәзер инде мискенләнеп утыр була. Әгәр дә мин җырласам, менә җырласам. Минем тавыштан сөйләшкәндә инде билгеле сыйплыш дигән нәрсә бар тавышта. Ул безне гел җырларга ярата. Особенно аның үзенең студия бар, шушында җырлар яза, кеше килә безгә, үзе фонограммалар яза. Иде моторым сине яздырыйк әле. Әйтәм моторым, мин бит мәйтәм җырлый белмим. Не белмисең дә өйрәтербез ди, без сине шулай шул хәтле мотор итеп яздырырбыз. Ярар, бу Дәниф миңа көй куйды инде татарча минем яраткан көй куйды да наушниклар кигертте. Мин җырлый башлаган, малаем килеп чыкты. Ни бүтән җырламай инде, пожалуйста, дип. Нигә? Ну, анда бит инде кеше, мин наушникта, мин музыка тыңлайм. Монда балаларым басып тора кырыенда. Ни бүтән җырлама. Әйдә безнең семьяда, безнең гаиләбездә Динар гына җырлаячак. И папа, ярар, мин әйтәм, бүтән җырламыйм дип. Шул менә шушындый кызыклар бар безнең өйдә. И без теге кунакка барсак та, сүз әйтергә булса да, мин 1-2 җөмләне генә әйтәм, чөнки мин бик яратмыйм татарча сөйләшергә. Минем булып чыкмый. Но күбесе Дәниф әйтә, малаем җырлый, мин алай теге күбесе эзләп кенә сөйләшергә яратам. Син барыда җирдә бәгърем, җан берлегәнем. Нигә миңа мәхәббәте мең төрлеләре. Көннәремнең иртәсе син, йөрәгемнең иркәсе син, генә. Бер генә. Адәм баласы бит инде авырый башлагач кына сәламәтлекнең кадерен белә башлый. Бу уңайдан сезнең башыгызда нинди уйлар бар? Нәрсәләр әйтәсең килә халыкка? Әйтәсем килә кайчагында кычкырасым килә урамга чыгып. Нишлибез без дип. Нишлисез сез түгел, нишлибез без дип. Анасын туктап калам, Дәниф тукталы. Акылына килгән икән бу җегет нәрсә булган моңа дип әйтерләр, акыл сата башлаган дип әйтерләр. Менә шушы сүзләрне әйткәннән соң, ниме? Күп кенә кешеләрнең башларына барып җитә. Мин әгәр дә тегене эшләмәгез, моны эшләмәгез дип әйтәм икән,
Керісін ішлей башлайшықлар, шуны ішлей башлайшықлар. Керегі жоқ аның. Көрігіз мына мені, қарағыз мені. Қадірін білдірге керек, қәр бірей бірінің. Сәлемәтліккіңіне түгілі, ол қадірін білдірге керек. Шолық яқын кішімнің де, шолық достыңның, шолық көршіңнің де қадірін білдірге керек. Құдай берген мезгілінің, қәр бір мезгілінің қадірін біліп яшарға керек. Ол бүгінгі күнді дәниф айтты да, аха, қадірін біліп башларға керек екен деген сөз түгіл. Әкірін-әкірін тұқтап, ойланарға керек өзіңе де. Нашыл шағында ғана енді қадірін біле башлайсың. Кірген оқшаның да, танышқан достыңның да. Мен оқыл сатып қына ол кішінің башына барып жете тұрған нәрсе түгілі. Өз башымнан өтмеше, барып жете тұрған нәрсе түгілі. Яқындарыңызға мәрхәмәтлі болырға керек, ең біріншіден, міне шол ғана. Бүтін ішлеген ішіңде өзім үшін түгіл. Меңа қоядыр барып, меңа қоядыр рахат болсын, қоядыр выгода болсын деп ішлеу түгіл. Сенің ғойлаң бар екен. Ғойлаң турында ойларға керек. Ғойлаң юқ екен, ойларға керек ғойлаң, боласы ғойлаң турында. Біз бетінде бұл дүнияға татар кішісі мүсілман, мұлла бетінде дейсің, құшқаш мүсілман бола бетінде кішісі. Нәрсеге келеміз дүнияға? Дені бізді көтерір үшін. Динге берілу деген нәрседен де бір кезге де, әр бір кезінің көңілінде болырға тиіс. Менің көңілімде, жүрегімде Аллах. Аллаға шүкір. Ердәмінен ташламай бір қашанда. Мына шуларны еске тұтқанда, еске тұтып енді. Әлде нәрсе керек түгіл. Біз қойшағында ойлаймыз, қоядыр барып, нидер ішлерге керек, көбір нәрселер. Мен даны білекей шақтан, кішкене шақтанық біледір. Шүнгі тәрбиелегенде мен шулай тұрып өстірілдір. Кішіні кіші етәбілерге керек, кішіні кіне тимеске, олы кішіні хүрмет ету. Мен берген тәрбие. Итағатлілік бүтін нәрсе шушындан келе. Аллаға шүкір рахмет әтейіме, әнеге рахмет, әбекелеріме рахметін шушылай тұрып мен тәрбиелегенге. Өкіммәдім де, өкіммем де. Біздің Дәниф ол бек жұмшақ кіші. Біз аны иде әти яғынан көребіз, har вақытта да бізге ненде наставление бере ол. Мен шушылай ішлегіз, тегілей ішлегіз деп. И ол яши өзінің аурысында. Ол мына шушындай болуша тұрған кіші ол шындай. Har bir кішіге, har bir возрастқа да деп етесін келе. Мәселен, менің қызыма да кеңеш бере әлі ол, меңа да кеңеш бере әлі ол. Чүнки мен педагоглар білен шлегешті, разный ситуациядан ол бар-бір мені нешіктір құтқарып қала. Дианаға да менің қызыма, белекей қызым медицинский колледжді оқи, оңа да кеңеш бере. Чүнки ол біздің бек оқылы, бек фикір бере тұрған ирім ол менің. Чүнки мен анан башқа тұра алмам деп хис етем өзімді. Аллах тегеле мына шушылай бізні бірлешкен, бізге мен башқа кіші білен тұру білен хис ителмейм. Мен аны яратамнық. Аллах тегелеге мен нық рәхмәтлі. Шындай ике балам бар. Әлхамдүлилля. Шын бәхетне көре білер үшін бик бәхетсіз болып қарау керек. Бәхет сәлемәтлік дейер үшін бик қорқыныш шерләп қарау керек. Шерләп қарамыша ғана, шын бәхетсізлікні көріп қарамыша ғана, әр бір мезгілдің қадірін біліп яшырға яссың сізге достарым. Есәлімін болғыз. Матур икән ягыгыз, бездән сәлам алыгыз. Сезне уйлап җаннар атып җырлап йөргән чагыбыз. Сезне уйлап җаннар атып җырлап йөргән чагыбыз. Тарткарның күрүкләрен, юк безнең кебекләре. Кызлар күрсен, әнә нинди булай аршаулы җегетләр. Кызлар күрсен, әнә нинди булай аршаулы җегетләр.